Исәнмесез дип чираттагы топ клип хит парадын башлап җибәрдем мин, Рената Тей. Җәй якынлаша, санаулы көннәр калып бара. Иң гүзәл чаклар, чәчәкләр, кояш, мәхәббәт, җылы кичләр. О, рәхәт! Бигрәк хисләнеп киттем әле. Хит парадыбызга кире әйләнеп кайтыйм. Җырчыларыбызда нинди яңалыклар бар икән? Әйдәгез, ачыклык кертик. Ничек кенә кызганыч булмасын, ләкин алдагы җырчыбыз белән без бүген саубуллашабыз һәм клибын тапшыруыбыз кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Төрле чаклар була дөньяларда, бәхеткә тулы назлы көннәрдә, күңелне кырып йыртыр төннәрдә, күз яшы туктамаган мәлләрдә. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Топ клип хит парадында премьера. Яңа клип белән без дә танышып узыйк. Шатлык сөенешләре булып, җиргә туа кыз бала. Ул елмаеп караса да, тирә-як нурга тула. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Якты йөзең ал кояштай, саф чишмәдәй тавышың, фәрештә канат астында үтсен иде тормышың. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Бала бөек хәзинә, Ходаемның бүләге. Кабул булсын ихлас булган әти-әни теләге. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Син туганда
Кең ғаламда яқты йылдыз қабынған. Güzel Idrisova гаиләсе белән концертларда гына йөреп калмый. Алар шулай ук рухи яктан да үсү ягын кайгырталар. Театрларга йөриләр, китаплар укыйлар, сәяхәт итәләр. Үрнәк гаилә, лаеклы урын. Güzelнең клибын карыйбыз. Жетмейсің бізге дейбіз хаман, шан дос жетмей бізге керекті. Жаның үшіп көңілің сүрілгенде, бір жылысыз жетмей керекке. Жаның үшіп көңілің сүрілгенде, бір жылысыз жетмей керекке. Бір жылысыз жетмей керекке. Жылысы жетпей керекке. Бір жылысы жетпей керекке. Бір жылысы жетпей керекке. Эх, туғаннар, нексің шул қадірлі, бір-біріміздің қадірін білмейбіз. Көз алдында мұңлы жандар сула, біз оларны көе көрмейміз. Көз алдында мұңлы жандар сула, біз оларны көе көрмейміз. Біз оларны көе көрмейміз. Мақтау яудырабыз, алтыннар аны теңлейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз. Шоны да бит аңлай білмейбіз. Мәңгілікке емалғаштың көзлер, кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз.
Ринат Гыйльфанов янәдән хит парадыбыз кысаларында. Бүген ул кыска төн җыры белән катнаша. Лаеклы җырчыбызга лаеклы урынны тапшырабыз һәм клипын сезгә тәкъдим итеп китәбез. Алдагы җырчыбыз яңа җыр яздыру процессы белән шөгыльләнә икән. Ә менә җырның исемен һәм авторларын ул безгә әйтмәде. Әлегә сер булып калсын, тиздән барысын да белерсез диде ул. Түземсезлек белән көтеп калабыз. Ярак
Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Кер, кара һәм яраткан җырчың өчен тавыш бир. Алар һич шиксез көтә. Gözlerine karıyman, yaratığın anlayman, söyülerini yok dinle. Kuşağıma kirrelli, bir yaratıbı belli, hislerine yok deme. Yürek yarsığımdasın, yürek yanığımdasın, söyüleri de adaştırıp yarattırganıdasın. Yürek yarsığımdasın, yürek yanığımdasın, söyüleri de adaştırıp yarattırganıdasın. Көңелемдә син генә тик бере генә, җанымның син яртысы. Yüreğimin yalqını, söyülerinin taşkını, seni canımның жылысы. Yürek Yarsığımdasın, yürek yanığımdasın, söyüleri de adaştırıp yarattırganıdasın. Yürek yarsığımdasın, yürek yanığımdasın, söyüleri de adaştırıp yarattırganıdasın. Yanashingda bulayım men, baxtlarim ekansin. Aldanım seni kümmüşüm, sen gitmenim berigene, nasip yarım singine, üzüm ettim ölüşüm. Yürek yarsığımdasın, yürek yanığımdasın, söyüleri de adaştırıp yarattırganıdasın. Yürek yarsığımdasın, yürek yanığımdasın, söyüleri de adaştırıp yarattırganıdasın. Yürek yarsığımdasın, sin, yürek yanığımdasın. Yürek yarsığımdasın, yürek yanığımdasın, söyüleri de adaştırıp yarattırganıdasın. Söyüleri de adaştırıp yarattırganıdasın. Әгәр сездә берәр бәйрәм якынлаша икән, мәсәлән, туй, юбилей, туган көн, Ринат Шихапов сезгә үзенең җырларын бүләк итәргә әзер. Шалтыратасыз, шакырасыз, килә җырлый китә. Әлегә ул хит парадыбызда алдагы урында урнаша. Бергәләп карыйбыз.
Minim yigit şak oynama külme iken Siymede imiş kıymede Tavlarga minme iken Eyteler dostlar künlepmek Siz haman birge iken Siz haman birge iken Siz haman birge iken Toylarda öttü ömrünün uzması deyip yerime iken Ağardı şeşler ağarmaz mutlarga kirde iken Eyteler dostlar künlepmek siz haman birge iken Siz haman birge iken Siz haman birge iken Hey! Ne işisin sen? Lучшая! Машину бер! Изрек! Сумкаңды! Сумканы бер! Мен тезірек деймін! Мен саған қоттам басып! Тезірек сумканы деймін! Айда мен саған қоттам! Давай! Яра бик тирән. Исән калган дәврдә дә хәтерен югалтырга мөмкин. Қадірде хürmetте сиңа тик туган җирдә икән Оныклар үскәнчә яшә ятка сер бирмә икән Әйтсеннәр күрше буларны сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Aman birge iken Siz aman birge iken Siz aman birge iken Алдагы җырчыбыз вакытын Instagram шилтәрендә үткәрергә яратмый. Ул күбрәк виртуаль тормыш белән түгел, ә чын барлык белән яшәргә ярата. Шулай да кайчакларында ул үзенең аккаунтында фотосурәтләр урнаштыргалый. Сүз Вәли Фәзлиәхмәтов турында. Алкышлар белән каршы алабыз һәм лаеклы урынны тапшырабыз. Sözlerimnin izgisi Müslümanlık bilgisi Yağızlarga sürde şul kabirlerde yoldaş ol Döle bezge jingel ol Mizanlarda avar ol Yüzü bizning nuri ol Ujmaqlarning xuri ol La ilahe illallah Sözlerimning eng keragi La ilahe illallah Dini bizning tiragi La ilahe illallah La ilahe
Müslümanlık bilgisi G'amelning eng izgisi Yerda rizq tor menga nurli iymon ber menga Sigizishma hashqishi Qarshi kursi bosqishi Qaramag'i sazina Manga bitmas xazina La ilaha illalloh So'zlarimning eng keragi La ilaha illalloh Dini bizning tiragi La ilaha illalloh La ilaha illalloh La ilaha illalloh Muhammad Rasulullah Şiratlar Amilya hem Razila Batırovalar dueti. İgizə qızlarımız səhnədə də, turmuşda da gel birgə. İş məsələsi yallar, motor kişilər. Alarını gümümən birisi-birisindən ayırıb bulmay. Qoşaqlarında ərləşkələb də alalar. Lakin 2-3 minutdan artıq bir-birisinə üpkəli almıyorlar. Жылы alqışlar bilən biri də kütüb qalabız sizni. Rozalar bo'lak etding menga, shin mahaba
Лейла Галиева сәхнәдә генә җырлап калмый. Ул шулай ук үзенең бизнесын да алып бара. Әлбәттә, нинди бизнес икәнен мин сер итеп калдырам. Бик кызык булса, Лейләне Instagram аккаунтында табыгыз да үзегез кирип карагыз. Хит парадыбызда ул бүген бәхет чакрымнары дип җырлый. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакрымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакрымнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширем, киткәндә ярты күңелне, шунда калдырып киләм. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, гөлләргә күмелеп әни, тәрәз каршында көткән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакрымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакрымнарын. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакрымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакрымнарын. Кочагыма җыя-җыя, бәхет чакрымнарын. ТМТВ телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, ТМТВ телеканалының рәсми сайтына кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Һәм иң кайнар яңалыкларыбызны беренчеләр рәтендә булып, социаль челтәрләребездә күзәтергә мөмкин. Таралган күкләргә, яңгырда яуау җирләргә, эзлимен мин сине кайларда, китмисең
заманда уйларда Кайда син Нишләргә дә белмим инде мин Төшемдә өнемдә бер сурәт Йөрәккә син кирәк Томандай сарылдың жаныма Бары дөньям тормышым гына Чыгамын юлларга түзмимен Эзлимен мин сине эзлимен Кайда син Нишләргә дә белмим инде мин Төшемдә өнемдә бер сурәт Йөрәккә син кирәк Кайда син Нишләргә дә белмим инде мин Төшемдә өнемдә бер сурәт Йөрәккә син кирәк Кайда син Төшемдә өнемдә бер сурәт Йөрәккә син кирәк Кайда син Нишләргә дә белмим инде мин Төшемдә өнемдә бер сурәт Йөрәккә син кирәк Чираттагы җырчыбыз аккаунтында без бары матур фотосурәтләр генә күзәтәбез. Җырчыбыз күбрәк вакытны якын кешеләре белән үткәрергә тырыша. Моңсу көннәрдә кәефен баллы ризыклар һәм саф һава күтәрә. Җырчыбыз турында берничә яңа факт белдек. Димәк, клибына да күчер вакыт.
Biri de Ilmira Kalimulina. Onun гадәттәгечә иҗат мәсьәләсе гөрләп тора. Күптән түгел генә Илмир Низамов белән дуэт башкарган. Ә сез әле дә бу күркәм видео язманы күрмәгән булсагыз, сезгә кичектерми Илмираның Instagram аккаунтына кереп карарга кирәк. Узган атнада премьера булып кергән йолдызыбыз зур уңышларга ирешеп, бүгенге тапшыруыбызда лидерлар исемлеген туплый. Исемен әйтеп тормыйм, хәзер үзегез күрерсез. Бүгенгә барлык алкышлар җырчыбызга. Тәбриклибез һәм карыйбыз. Сибіп бизар иді, юлға гүлләр түзәр иді, хисләремне мине
қалсам бәхіттәмін білер едім, сүйу назға түрер едім, янарымда менің азға ғына қалсаң. Жарым болсын, мұңым болсын, бары миңа деген ярты жаным, алсу таңым, сені ятқа бермәм. Менің дәбит көңіл сенде, йөрәк шығар болып тибә, қанатланып йөрим, күрсәм сені шиттән. Хаялымны шын итүшем, тормышымны жыр итүшем, язым булсын китмә, китмә калсын иркәм. Жарым булсын, мұңым булсын, бары миңа деген ярты жаным, алсу таңым, сені ятқа бермәм. Жарым булсын, мұңым булсын, бары миңа деген ярты жаным, алсу таңым, сені ятқа бермәм. Сені ятқа бермәм, ятқа бермәм. Автор башкаручы, блогер һәм гомумән шибәр кеше Римма Никитина. Җырчыбыз бернинди продюсерларсыз, остазларсыз эшли. Барында үзе булдыра. Миңа калса, аның бик тә уңышлы килеп чыга. Әйдәгез, сүзне үзенә тапшырыйк һәм клибын карап китик. Алларыма ятып еласаң да, кайтулар юк инде үткәнгә. Мин бит көттем сине, шундый көттем, ник килмәдең эзләп көткәндә. Мин оныттым инде сине күптән, җәелмәшә юлга томан булам. Җырларымда сиңа түгел хәзер, түгелделәр бары күңел тула. Мин оныттым инде сине күптән, җәелмәшә юлга томан булам. Җырларымда сиңа түгел хәзер, түгелделәр бары күңел тула. Инде менә барды әйбәт чакта, ник чыгасың минем елыма? Теләмим мин сине китче зинһар, әйләнмә соң сөю кылана.
Kosmos cevap berdi. Yollarımni giller kömdiler. Meni şolay aldap renjitkenler. Qoynar ko'z yoshlari to'kdilar. Men unutdim endi seni ko'pdan. Shayilmashi yo'lga tuman bo'lib. Jurlarimda senga tugil hazir. Tugildilar bori ko'ngil to'lib. Men unutdim endi seni ko'pdan. Shayilmashi yo'lga tuman bo'lib. Jurlarimda senga tugil hazir. Tugildilar bori ko'ngil to'lib. Jurlarimda senga tugil hazir. Tugildilar bori ko'ngil to'lib. Тапшыруыбызны искә алыр вакыт килеп җитте. Кайсы җырчыбыз бүген нинди позиция яулаганын исебезгә төшереп китәбез. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Bir жылы су жетпей йөрәккә. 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 Yürek yarsığımda sin, yürek yanığımda sin. Söyülerde adaştırıp yarattırganı da sin. Yürek yarsığımda sin, yürek yanığımda sin. Söyülerde adaştırıp yarattırganı da sin. Әйтәләр дуслар көнләпмәк, сез һаман бергә икән, сез һаман бергә икән, сез һаман бергә икән. Ла илаһа илляллах, сүзләремнең иң кирәге. Ла илаһа илляллах, динебезнең терәге. Ахыразалар очраштырдың безне.
mayım Bähir çok qaramalarım Qayda sen Nişlerge de bilmeyim indemi Düşümde önümde bir suret Yürekke sen kirek Seni doymayım parakta Bu koyaş nurun tarakta Bilem özüme qarakta Sen de yet dağım otta Kugende yıldızlar orta Canım seni min yaratta Yaram bulsin, malım bulsin Barı mila digen Min unuttum indi seni köpten Şeyilme şey yolgatımın bolan Şırlarımda sina tügel hazır Tügeldiler bari köngel dolu Артур Хайруллин күн аралаш үзенең шәч төсен үзгәртеп тора. Әле ак, әле кара, әле яшел. Кичә генә янәдән матурлык салынына барган дип ишеткән идем. Бу юлы нинди төс килеп чыккан? Аның Instagram битенә кергәч белерсез. Әйтші бәғірім неге мұң соған айылмаясың Әлі бар ма мұң зарларың қозыға тушы көңліңні Әйтші бәғірім неге мұң соғына қарашларың Әлі инде араларға ятlar сөзі кірді ме Шымырт қара көзлерің Бек сағындым төзмәдім Бек азға ғына болса да Көрішерге дейміләдім Шымырт қара көзлерің Әлі инде сезмәдің Яғымлы қарашларыңны Йылдызларға теңләдің Хаман истә әйтерсең кичә Очрашканда туган назлы хисләрем Гомер шулай икән сизелмичә үтеп китә Сине бер көн мин югалтсам Белмим җаным түзәрме Qara көзләрің Бек сағындым түзмәдім Бек азға ғына болса да Күрешерге дейміләдім Шымырт қара көзләрің Әлі инде сезмәдім Яғымлы қарашларыңны Йылдызларға теңләдім
Яшәргә димләдең Шымырт кара күзләрең Әллә инде сизмәдең Ягымлы карашларыңны Йолдызларга тиңләдең Ягымлы карашларыңны Йолдызларга Лайыклы җырчыбызга лайыклы урын тапшырылды. Димәк, бурыч үтәлде. Бүгенгә тапшыруыбызны йомгаклыйм һәм сезнең белән саубуллашам. Барчагызга да саулык һәм мәхәббәт телим. Минем исемем Рената Тей. Исән, имин булыгыз.